Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Резидәкәй исемле лирик музыкаль комедиясын тәкъдим итәбез. Шакир Мәҗитовның әлеге әсәре Илдар Юзеев поэмасына нигезләнеп язылган. Ринат Бекбулатов музыкасы, әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Исламия Мәхмүтова. Вакыйга авыл җирендә бара. Резидәнең иптәш кызлары аны юлга әзерлиләр. Яхшы булыр иде. Сез нәрсә, кызлар? Булай да 1 ел вакытым әрәмузды. Тагын 1 елга калсам, белгәнемне онытып бетерәмиш мин. Авырлыклар туласын дип. Кызлар, Резидә булдыклы ул, теләгенә ирешер әле. Мин дә бармасын димим бит, барсын, укысын. Тик бергә булган, бергә укыган вакытларны унытмасын. Ай, кызлар, карагыз әле, булып килә, яңгыр явар инде. Нишләп радиодан аңлашылучан булды диделәр түгелме соң? Ул безнең радиога карасаң, иртә дигәне кич булмый, кич дигәне һич булмый. Ислегеле дип халык арасында таралган ич. Шулай шул, кызлар. Мәгез дусларым, үстерегез, яшьлегебезнең истәлеге булып үрелеп үссеннәр. Ислегеләр үстердем, мин исемнәрен белмәдем. Яр сөйгәндә үзлек сөйдем, аерылуны белмәдем. Айли дусларым, аерылуны белмәдем. Айли дусларым.
сағынуға түзәр едім. Айлы дусларым, сағынуға түзәр едім. Айлы дусларым, сағынуға түзәр едім. Исәнмесез кызлар килгән икән. Килдек шул. Нигә килмәскә? Резидә укырга китә икән. Шуны да безгә әйтмәгәнсез. Менә белдек тә җыйнаулашып килдек әле, әйме кызлар? Бик әйбәт булган. Резидә киткәч тә безнең ине ташлап бетермәссез кызлар. Кызым Резидә. Бу нинди матур күлмәк өстендә? Матур мәни? Матур. Кызлар бүләге. Рәхмәт инде алай зурлауыгыз өчен кызлар. Мин үзем дә кызым сиңа бүләк алып кайттым бит әле. Кызлар нинди бүләге? Гүзәл апа, күзәтәле. Менә. Дәрескә соңга калмасын өчен. Кызлар нәрсә икән ул? Кызлар. Менә нәрсәсен бу? Кызлар, бу дилник иш бу. Нишләп? Бик әйбәт булган менә дәресеңә сыга калмаска шалтырауы да бар. Бик әйбәт булган, Гүзәл апа, бик шәп булган бу. Бердән-берем бит ул минем. Укысын, тырышсын. Минем теләгем шул. Бик зур рәхмәт инде сиңа, нием. Бик зур рәхмәт сиңа. Кызлар, Зөфәрнең әнисе Саҗидә апа килә, кызлар. Резидә, кайнанаң килә. Авырып киттем икән әллә? Күптән килгәне юк иде. Авырыр инде, җин кебек бит ул. Әнә шаба килә. Әйбәт кенә торасызмы? Әйбәт әле Саҗидә. Кызлар да бирдә икән. Ни хәлләрегез бар, кызлар? Ярар. Исән сау торасыңмы, Гүзәл? Аллага шөкер, үзебез исән сау гына. Әйбәт кенә, Аллага шөкер, исән сау гынамы? Исән сау. Кызлар, нишләп йөрисез? Ни хәлләрегез бар дип сорадым. Саҗидә апа, Зөфәрнең хәлләре ничек сыңанда? Зөфәрнең. Нигә бер дә күренмәде? Зөфәремнең хәле бик әйбәт, ыстраниясе яхшы. Бер-ике көн өйгә кайтмагач, бүген янына кырга барган идем әле. Туфрак белән аралашып, майга катып беткән балакаем. Тракторына төшмичә көн тирешли. Үзен тиргәп, бүген өйгә кайтырга куштым. Шайтан баласы. Юндәп индәшсәң булмыймы соң сиңа? Һәр вакыт яшен ташы кебек көтмәгәндә килеп чыгып, пышкырасың. Саҗидә апа. Күрәгем бит Саҗидә апа. Саҗидә апа. Соң бит хәзер йокы вакыты түгел, эш вакыты. Эшем кешесе. Йөрәксез калдыра бу мине бер көнне. Калдыра, нишләп калдырмасын? Бөтенебез авызыбызны җырып басып карап торгачтан. Малай, киләле монда. Мин сиңа ничә мәртәбә әйттем? Ай, җибәр колакны, җибәр. Колак уртайчык, җибәрдек. Ничә мәртәбә әйттем мин сиңа койма башыннан җырма, капкадан әйбәтләп кенә кеше шикелле йөре дип. Исәнләшеп керергә кирәк. Бар, яңадан кер. Керергә ярыймы, исәнмесез? Менә шулай. Акыллы шул әйткән аңлый шул. Тәти бит ул. Киләле монда, кил монда үскәнем. Киләле. Колакка тимәме? Тиз җигет ул, тимим. Әй, киләле монда. Нигә килдең соң син? Ни йомыш? Йомышым бар да менә синдә түгел. Әллә миндәме? Менә син генә кирәк идең ди миңа. Әллә миндәме? Ага. Синдә. Әллә миндәме? Сине эзләп монда килмәсәм, өеңне таба алмый торганмындыр шул. Әллә миндәме? Астагфирулла. Аллам сакласын. Гатилхай, йомышың миндәме әллә? Юкла, Гүзәл апа, сездә түгел. Зөфәр абыйыңа берәр хәл булдымы әллә? Нәрсә булсын аңа? Исән, шавып җөрей. Сүзебезне бүлеп нишләп кытналып йөрисең соң? Нифет чакырына баттыңмы әллә? Исбашына карап, бөтен бакчаны тончыктырдың, динсез. Саҗидә апа, соң эштән кайтып киләбез бит. Кырдан. Кем белән? Үзем генә. Трактористларны күргәнем бар. Булай ук пычрамыйлар. Гүзәл апа, авылга кайтканда юри күбрәк буялам мин.
Нигә? Соң, малайларға күрінер үшін, мақтаныр үшін, эшлем бит мин хәзер, қырда. Зөфәр абый әйтә, еме, первый классный трактор исасы мен синнән ди. Менә бит. Кызлар, карагыз әле. Үзе генә тракторист булуы җитмәгән кадрларда үстерә икән. Соң бит, ул бит безнең командир хәзер. Әйе. Саҗид апа. Онда не? Онда Зөфәр абый. Шифонер ачкысын эзли. Менә куя куйды микән дип әйтә. Ой Алла, кайтты менә. Кайтты Саҗид апа, кайтты. Балакаем. Кара әле балам, хәзер кайтам, булай диген. Ни, кырсы кайтатыр. Шифонер ачкышы, шифонер ишегендә диген бар улым, бар. Яра алайса ни дип инде. Бар. Ни? Эй, Габдырхак, ни куйныңда нәрсә ул? Нәрсә килдең күрсәт әле. Китегез кызлар. Мин үзем. Резида апа. Нәрсә? Менә монсы сиңа. Шунда бераз җиргә куйсын дип әйтте. Нәрсә ул? Нәрсә икән, мин үзем дә белмим бит әле. Инде. Китегез аңа тыңлап карасын булармы? Турысы сине. Кит мондан. Китәсең, Китәм, Габделхәй. Минем хор коллективын җимерәсең, Җимерәм. Нәрсә мыгыр дисең анда? Бар дим Зөфәр абыйның янына. Менә шушы каршы-каршыга еме. Яшьләр эшенә тыкшынмасын иде ул. Бик яхшы булыр иде. Үләрсең шушының теленә. Тумас барын картайган нәрсә. Бар дим тизрәк. Не торопись, альпинист. Булыңда нәрсә ул? Бума? Бу ни бу теге нәрсә соң әле? Бу Зөфәр абыйның йөрәк мае. Нәрсә майы? Ни бит инде? Нәрсә соң инде? Трактор көпчәген майли торган май дим. Әйе. Резида апа, син бу китүең белән әйеме? Зөфәр абыйның йөрәк тынычлыгын боздың. Клубтагы минем эш планнарым боздың. Мә, онытма. Хат яз, яме. Яра. Ярый, киттем, яме. Ярый, киттем мен. Резида күрсәт, Кызлар, синә карап. Матур бит әйме кызлар, бик матур әйме. Икебезнеке бер төсле булып чыкты инде буласыз. Саҗид апа, икегезнеке бер төсле булганмын исә. Шул, йортыбызның төсе булсын дип бүләк алган идем. Магазиннарын әйтер идем, кайсына кермә, барысында бер төсле товар. Халыкны инкубатор чимешен әйләндереп бетерделәр. Хәерле булсын, мә кызым, мә. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Саҗид апа. Бик зур рәхмәт. Кызлар, әйдәгез биеп алабыз. Менә шулай. Әйдә, Саҗид апа. Әйдә. Ай Алла сезнең белән кызлар. Менә Саҗид апа безне дә ничек яшәртәләр булар име. Кара әле кызым. Кара әле, кызларны бейтеп тә җырлатып кына булмый. Бар әле син самавыр куеп җибәр әле. Яхшы, ни хәзер. Гүзәл апа, без сез кайтканчы озак сөйләшеп утырдык, китик инде, ярыймы? Тагын эшәрбез. Гүзәл апа, әле без таң атканда Резидәне озатырга киләбез. Рәхмәт. Карагыз әле, Резидә киткәч тә оныта күрмәгез. Килгәләр җирегез, яме кызлар. Онытмыйбыз инде, Гүзәл апа. Резидә, без киттек инде, син әкренләп җыен инде, ярыймы? Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Килегез иртә белән, яме? Рәхмәт сезгә. Сау булып торыгыз инде, Гүзәл апа, ярыймы? Ярый. Саҗид апа, сез дә сау булып торыгыз инде. Яра, сау бул кызым, сау бул. Ни, Саҗид апа, Зөфәргә бездән сәлам әйт. Сәлам әйт дип инде әйтерме? Юкса, таң белән кыш чыгышып китә бит. Каршыга йоклап калмасын. Ай, шушы Зөбәйдәнең теле дигәнәк белән бер. Ай Аллам, яшь чактан шундый шая булып үсте инде ул. Кызлар, сау булыгыз, иртәгә таң килегез, яме? Резидә кызым, бар әле син самавырны куеп җибәр әле. Без монда Саҗид апа белән сөйләшеп алыйк әле. Ярар әни, хәзер куям. Ярар. Әйдә Саҗид апа, менә утыр әле бирегә. Утыр әле. Әйдә. Гүзәл, Ачык кына сөйләшик әле. Нәрсә турында, Саҗид апа? Резидәнең Казанга укырга китүе хакмы инде? Ой Алла. Шаярып йөрмибез инде. Саҗид апа. Китсен, яшьләр үз вакытында укып, билемле булырга тиешләр. Анысы шулай да. Нәрсә шулай да? Резидәнең укырга китүен белгәч, Зөфәребезнең тормышы бөтенләй бетте.
Ашаудан қалды, йықыдан қалды, сөзден қалды. Аптырағаш тракторына отыра да бітін қырның тузанын ұшыра. Аңа қарап, атасы бір шыла. Гришәнішкені жырлап тек отыра. Нәрсәне? Гришәнішкені. Аның ғымыр-ғымырға білген бір жыры бар енді. Хапмая Гришәнішке, хапмая милай. Хапмая Гришәнішке, скорып баш милай дейді. Кешеден берлі шуны тақмақлай. Ай Алла, Сажида апа. Сың Резида белән Зөфәр үзләре сөйләшкәннәрдер бит. Озын құлақтан гына ишетеп білдім, Зөфәр китмәскә куша икән. Резида ярты юлда тукталып, қалыр хәлем юк, мен укырга тиеш дип әйтәди. Әллә мин әйтәм, бөтен кешегә дә укып галим булырга димәгән. Резиданы калдырып, башлы күзле итеп туй ясап куяк микән диме? Сажида апа, һәрбер ана үзенең баласын кеше булсын дип теләй. Минем теләгем дә шул, аның атасының теләге дә шулай булды. Зөфәр акыллы булса сабыр итәр. Доктор лабаса син гүзәл. Доктор да бит. Бу эшкә операция ясап булмый. Дару да табып булмый, Сажида апа. Булай әйтәбез. Резиданы җибәрмисең, калдырасың. Менә сиңа операция, шаулатып гирләтеп туй итәбез дә, менә сиңа дару. Кызым, Резида самовар нишләде икән? Самовар әзер. Әйдәгез, чәй эчәргә керегез. Әйдәле, Сажида апа, керик әле. Өстәл артында сөйләшеп бетеребез. Әйдәл. Тапкансың чәйләр вакыт гүзәл. Син дә Килә. Зөфәрем килә. Әле сездә юкмы, Резида? Бездә. Шифонер ашкышы кирәк иде. Габделхәйгә әйтеп җибәрде ич. Саумы, Резида? Ачулансаң әйдә, ачулан. Түзә алмыйча килдем сагынуыма эш киеме белән. Басудан. Килмә дидем башка минем янга. Узма дидем безнең урамнан. Син уйнасаң, сузып гармуныңны, моңлы күңел белән уянам. Эштән кайткан чакта бар авылны дәртләндереп җырлап узасың. Шул җырларың, шул моңнарың белән йөрәк тынычлыгын бузасың. Синең өчен уйныйм гармунымны. Ачуланма мине, Резида. Саклап йөргән барлык уйларымны әйтеп калам. Әйдә. Көч таба алмыйм бүген үземдә. Менә тиздән сызылып таң да атар. Син китәрсең иртә таң белән. Нинди авыр булыр аерылышу җаның сөйгән матур яр белән. Yumuşak jiller bulup isermende Terazanını kilip qagarman Min qagarman Sün qaşarsın yüreğime Utlar yağarsın Min qagarman Sin qaşarsın yüreğime Utlar yağarsın Yıldız bulup kökkeminərmende Yar türende bakıp yanarmın Min yanarmın Sin
қашарсың, сиңа шатып, кемге бағармын. Мен янармын, сиңа қашарсың, сиңа шатып, кемге бағармын. Әйе, сені еркін болынлар, кен қырлар күтсе, мені институт күті Зөфәр. Қазан, Әйе, театрлар, парклар, ташурамнар, яңа дуслар, яңа танышлар. Сен кінләшме? Кінләшмейм. Зөфәр, сен мен аңларға тырыш. Менің яшілі қияларым зоррақ. Менің фән ішіліклісі, менің ғалим, менің академик боласым келе. Менің әтемнің васияты, әнемнің тілегі шул. Білесің, Зөфәр, мен сеңа бір зор кеңеш берер едім. Нендей? Сен мені анытырға тырыш. Сен де тұрмышыңда яңа танышлар ұшыратырсың. Бірәрсінің зәңгер, яки қара көзлеріне қарап, жыр-жырларсың, гармон ойнатырсың. Шулай бит. Резидәкәй, аңла. Бұ сүйім мәңгі сүнмәс үшін қабынған. Сенің исемің генә йөрәгемә утлы хәреф булып язылган. Зөфәр җитте. Соңгы үтенечем минем янан җырламыйча гына үт инде. Хуш акылым. Әрәмәләр арасыннан бал-бал үтәрлек түгел. Yazıp түгел, сөйләшеп тә, сүзләр бетәрлек түгел. Yazıp түгел, сөйләшеп тә, сүзләр бетәрлек түгел. Kebek çıkmıyorsun yüreğimden. Eremege atlar kergen jirlerine uyar miken. Bağırkayım sine kurep Gözlerim duyar miken? Bağırkayım sine kurep Gözlerim duyar miken? Шәһәрнең югары уку йорты каршындагы бакча. Сөмбел сыңар туфлиен кулына тотып, аксап, кәнәфигә килеп утыра. Сөмбел! Әйдә инде суга каламыз, әйдә инде! Хәзер, артыгыздан куып җитәм. Бара торыгыз. Хәзер куып җитәм. Ой, Аллам. Аягымны ортуына чылар хәлем калмады. Куясың берәр таш кисәгә. Таптың син дә авызыңны ыржайтырга вакыты. Үләм, куясың берәр таш кисәгә. Ә менә хәзер куып җитәм артыгыздан. Бара торыгыз. Килмә, йөрмә. Гражданочка, гафу итегез. Сез биредә күптән утырасызмы? Кичәдән бирле. Гафу итегез. Сез биредә
burchaklı kulmek kiygan kızını görmedingizmi dep soramakçı edim. Kızınızны югалтдыңызмы? Абау, нәрсе? Бармагызга суктыгызмы ни? Тегелер шунда. Ряңа кийинче 3 квартал жер узып булмый. Я өкчәсе төшә, я табаны кайрылып чыга. Яли, карыйм, мөмкин булса, хәзер карыйм әле. Әникәем, бу кадакларга ничек түздегез? Түзеп булмады шул. Хәзер менә аягымның авыртуына чыдый да алмыйм. Каралы. 29,999 сум акчамны суга салдым. Кит шуңама. Әүзе модель нитеп тегелгән бит. Эй, аякка кергә түгел, кулга тутып йөргән эшләр аны. Үзегез үткен тәнкыйтьче булып күренәсез. Я, ярый. Кайтып җитәрмен әле, бирегез. Ярый, хәзер үзем рәтләп бирәмгә хәзер. Яме, хәзер менә. Килешмәгәнне кызыгыз күрсә сүз булыр. Минем кызым юк, борчылмагыз. Соң, әле яңагына шашынып, нидер кызлы зидирегез? Юк, ул безнең булачак студенткабыз. Студентка? Сез студентмыны? КХТда укыйм. Сез кайда укыйсыз? Мин студент түгел. Шулаймыны. Ние шулай келіп карап торасыз? Үзегез яшь. Шибәр. Ярар. Бир туфлине. Менә хәзер бер кадак калды, так. Мин студентка түгел дидегез. Укып да бетердегезме? Тормышка да чыктыгызмы? Юк. Мин эшлим. Тормышка чара уйлаганым да юк әле. Ой, шушы телләрем. Шулаймыны. Сындырдыгыз түгелме? Сынды шул. Хәзер өйгә ничек кайтам инде? Борчылмагыз. Бер дә борчылмагыз. Менә бирдә якында име? Бер мастерской бар. Хәзер мен сезгә үзем рәтләп китерермен, яме, борчылмагыз. Безобразие. Кем сине биргә чакырды? Үзем килдем. Мин бит сиңа туфлиемне үкчәсен сындырып бир дип чакырмадым. Студент дигән була тагы. Сапожник. Тынычларыгыз, яме, тынычланыгыз. Менә ышанмасагыз, мин сезгә студент билетым калдырам. Кирәк булса, паспортымны калдырам. Менә тынычланыгыз. Ниши мин синең паспортың белән? Бирмә туфлине. Сез менә бирдә утырып торыгыз, яме. Бер кая китмәгез. Хәзер мин сезгә үзем рәтләп китерермен, яме. Хәзер китәм. Киттем, чаптым. Туфлине нәрсәгә бирә синең паспортың? Калдыр минем туфлине. Институт. Юкка гына синең баскычыңа үрелдем. Барсы бетте. Яшьлек хыялларым чәчәгә атмады. Күзләремне, дәртле күзләремне яшьләр каплады. Ничек итеп әнине, кызларны, Зөфәрнең күзләренә күреним мин хәзер. Стенадан карап тора уйчан күзләре. Резидәкәй матур, ник дәшмисең? Юкмы соң әйтер сүзләре? Күз алдыма килә, горур атлап, буз ишеген ачып керәсең. Киләчәгең синең үз кулыңда. Елмаясың, шуңа күлә. Юк. Хурлыгымнан авылга кайта алмыйм мин хәзер. Паспортты калдырды да качты. Каралы. Мин бит сумкамны скамьяда калдырган дидем. Ай, гражданка, сез бирдә күптән утырасызмы? Кая минем сумка? Кая куйдыгыз минем сумканы? Алып китергә өлгерә алмадыгызмы? Ансат кәсеп тапкансыз, Яп-яш башыгыз белән. Нәрсә дидегез? Әнекәемле. Сөмбел? Резидә!
Син хәзер ни эшлисең, җә? Эй, малай, мин шушында, заводта, шәһәрдә. Заводта? Туктале. Безнекеләрдән кемнәр булса да бармы тагын? Без күп монда, малай. Теге Амакаларның Илясы, Габдрахманнарның Фәйрүзәсе, Шәмсиләрнең Алмазы. Менә моннан без кенә, малай. Булып эшлисең. Мастер булып. Мастер булып? Туктале. Фәйрүзәдә мастер булып эшлиме? Фәйрүзә. Фәйрүзәне күрсәң танымассың да, малай. Бер үк вакытта укыды да, эшләде дә. 2 айдан инженер була. Ул чәчләре, малай. Шулайдыр шул. Эй, тукта. Малай, карале, син ручка белән кагазың бармы? Бар. Нәрсәгә ул? Кая бир әле. Тиз генә бир әле. Малай, менә сиңа адресым. Кил, ярыймы? Ярар. Туктале. Син туфлисыз кая бармакчы буласың? Эй, кайтып җитәрмен әле, малай. Ярый, малай, мин киттем, ярыймы? Сышка сау калып биттем инде. Кил, ярыймы, малай? Китәм. Пока, малай. Ярар. Пока. Ярар, килермен. Нишлим инде хәзер? Бүген үк авылга кайтып китим микән? Гражданочка! Гражданка! Менә, булды. Нишлисез сез? Ой, әникәем. Зинхар гафу итегез, яме? Зинхар гафу итегез. Сез бирдә күптән утырасызмы? Кичәдән бирле. Гафу итегез, ни? Сез бирдә сыңар туфли кигән, кулына сумка тоткан кызны күрмәдегезме дип сорамакчы идем. Начар ухажер булсагыз кирәк. Кызыгызның аяк киемен салдырып, ялан аяк иртәсез. Әникәем. Гафу итегез. Ничек сез? Мин бит сезнең артыгыздан, сезне эзләп бирегә йөгереп килдем бит. Мин сезгә туфлимны салып бирмәм. Гафу итегез инде. Сез мине уныткансыздыр инде. Сез яңа гына имтиханга кергән идегез. Мин комиссия члены идем. Менә бер сорауга сез җавап бирә алмадыгыз. Мин сезне бик кызгандым. Сезгә ярдәм итәм дип бирегә йөгереп килсәм, шушы кыз шушы туфлидән... Сез кеме? Минме? Әйе. Мин Галим Сабитов. Гафу итегез. Менә сезнең билетта беренче сорау химик элементлар турында иде. Әйе шул. Соң бит бу сорауга балалар да җавап бирә ала. Менә табигатьтә һәр төрле атомнар яши. Алар нинди генә төрдә булмасыннар, үзләренең үзенчәлекләре белән бер-берсеннән аерылалар. Нәрсә белән аерылалар? Нәрсә белән? Башка атомнары белән бергә кушылулары һәм үзләренең үлчәүләре белән. Менә кайда ялгыштыгыз сез. Сезгә әйтеп җибәрергә миңа уңайсыз иде. Вәт шул. Хәзер соң инде. Соң, әйе. Тырышуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Хушыгыз. Ой, гафу итегез. Сез бая миңа теге кызның туфлисын салдырулары турында әйттегез. Чынмы ул? Соң туфлиның сыңары сезнең кулыгызда ич. Кызганычка каршы. Саулыгыз. Хушыгыз. Кая китте ул? Рәхмәт. Миндә аның адресы бар. Адрес? Әйе. Сез яхшы студент булсагыз, аңа ул туфлины илтеп бирегез, яме? Бирегез миңа адресын, бирегез. Менә. Ой, рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт сезгә. Хушыгыз. Сау булыгыз. Туктагыз. Әйе. Әйдәгез бергә барабыз, Әйдәгез, рәхим итегез. Сөмбел тукта әле. Нәрсә? Сөмбел тукта әле. Минем кулымнан эшләр килми. Мин заводтан китәм. Кая? Соң әлегә белмим. Барыр юлыңда белмәгәч, кая ышкынасың, Резидә?
Сөмбел. Эшкә күнегә авырлыклар аша килә ул. Укырсың, өйрәнерсең. Менә бит мин дә укып, өйрәнеп заводка килеп кермәдем. Юк, Сөмбел, юк. Менә синең бер төрле чыга, минем икенче төрле. Нишләп алайсың? Мин дә башта шулай бер нәрсә эшлибез инде. Кызлар! Җегетләр, менә монда басып торыгыз, хәзер киләм, кызлар. Исәнмесез, кызлар? Исән идек әле. Кызлар, мин сезгә студентларны китердем. Сезнең заводыгыз белән танышасылар килә. Студентларыгыз кая соң? Ой, кая дип, әнә теге чатта басып торалар. Кызлар, сез нәрсә? Карым чистартучы кебек каралып беттегез, Без шулай инде, егет. Кайчакта Кырымга да буялып алабыз бит. Ә син, егет, безне тикшермә. Син безгә менә шуны әйт әле, Менә сиңа чәчәк. Рәхмәт. Атналар буена кая югалып йөрдең син? Син эзләп институтка барган идек. Районга китте диделәр. Әйе шул. Кызлар, нәкъ шулай булды бит. Безне инә бер зур колхозга эшкә җибәргәннәр иде. Ярдәм күрсәтергә. Беләсегез килсә, ул бит сезнең районыгыз булып чыкты. Безнең район? Туктале. Син әйтәсең ул безнең районны? Туктале, әйт әле. Кызлар, туктагыз, кофтаны җыртасыз. Кызлар, беләсезме? Әйе. Китәсе кичне без име? Әйе. Бер туйга электек. Менә туктагыз, кофтаны җыртасыз, кызлар. Менә хәзер әйтәм. Менә авылыгызның Әйе. алдынгы Әйе. теге кем әле? Даярчы. Юк инде, юк. Шофер. Юк. Тракторист өйләнде. Тракторист? Әйе. Тукта. Зөфәр исемле түгел микән? Ой, туктале, кем син әле? Инде бар. Зөлфәт, Захир. Нәгүзе. Зөфәр. Әйе, Зөфәр. Әйе. Тукта. Син ялгышмыйсыңмы? Егетнең исеме Зөфәр, әйме? Зөфәр. Ой, Ходаем, Зөфәр. Син нигә борчыласың, Резидә? Зөфәр булгач, Зөфәр инде. Кайгырма, яме. Ни, кызлар, минем сөйләшеп торырга вакытым юк. Дигәндә егетләр көтә, яме. Театрга 3 билет алдым. Театрга килгәч, барысын да сөйләшербез, яме. Резидә борчылма, Зөфәр. Яра, киттем, яме. Зөфәр кайтты, туктагыз, җимдегез. Сөмбел ничек Зөфәр? Тукта, Резидә. Бәлкем ялгышкандыр, Бәлкем Зөфәр түгелдер. Син тукта. Галим, ялгышмадымы, Галим? Шул кадәр яратышып та, бер генә елга да түзмәгәнсең, Зөфәр. Кем булды икән, Яшьтән безнең йөрәкләрен бәйләнгән белә торып, кем аңа кияүгә чыкты икән? Алсу микән? Әллә Зөбәйдәме? Ничек инде? Миңа багышлап җырлаган җырларым, бер-беребезгә биргән вәгъдәләр, буларым барсын да оныттыңмы ни соң, Зөфәр? Ишетәсезме? Ышанмыйм. Ышанмыйм, ишетәсезме? Ышанмыйм мин, ышанмыйм.
Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Илдар Юзеев һәм Шакир Мәҗитов әсәре буенча эшләнгән Резидәкәй исемле лирик музыкаль комедиясының беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Театр микрофон алдында дигән циклдан тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хәзер без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Резидәкәй исемле лирик музыкаль комедиясының икенче өлешен тәкъдим итәбез. Шакир Мәҗитовның әлеге әсәре Илдар Юзеев поэмасына нигезләнеп язылган. Ринат Бекбулатов музыкасы. Сәхнәгә куючы режиссер Исламия Мәхмүтова. Район шифаханәсенең авыруларны кабул итү бүлмәсе. Гүзәл авыруларның тарихын язып утыра. Nasılsın? O ne işine mi? Doktor işine her kimge aşık bulurga tiyip degende rüxsat sırap durmadım indi isen gene turasın mı güzel? Savğana mı yürüysün mü Sajida apa? Oturğız. Gata olabızı isen mi? Züfer ni halde? Barımız da Allah'a şükür sağ selamet. Züferim de eybetkine işlep yeri ıstraniyesi yaxşı. Bek yaxşı, bek eybet. Әле мин үзем дә Гатаулай буйга бармакчы идем. Нәрсәгә? Менә теге якта берничә стель бар. Шуларны төзәтеп бирмәсме дигән идем. Алынмас ул. Нишләп? Авырыйм әллә? Үзең беләсең, Гүзәл. Ул бит сезне бик якын күреп яшәде. Дөнья йөзендә акыллы хатыннар икәү булса, аның берсе мин инде. Икенчесе доктор Гүзәл ди торган иде. Бигрәк икән. Резидәне дә Зөфәребез өчен дөньяга килгән Ходаның күчтәнәше дип өметләнде. Ни булгансың? 40 елдан соң да беленә дип әйткәндәй, нәрсә белмәмешкә салышып утырган буласың инде, Гүзәл. Бар да ачыкланды бит инде. Нәрсә ачыкланды? Нишләгән? Ачык кына сөйләле. Менә кил әле менә монда утырып, кил әле, кил менә. Теге вакытны Резидәне җибәрмик, башлы күзле итик дидем. Юк имеш. Ул укымышлы булырга тиеш дигән булып, Йөрәк канын суырып алгандай Зөфәремнән аерып алып җибәрдең, Гүзәл. Менә терәк шул. Әйткәнем булсын. Туктале. Зөфәр белән берәр хәл булмагандыр бит. Нәрсә булсын? Аллага шөкер, әнә җимерттиреп кырга чирмә ташый. Страниясе яхшы. Шулай булгач. Атасы әйтә, дуракам вәләт итмәсен, Гүзәл. Резидәне кайтарсын, анда заводта кыз баланың ялгыз башын тилмертмәсен. Бар. Гүзәлгә минем соңгы сүземне барып әйт дип, менә мине ул җибәрде, Гүзәл. Әйткәнем булсын, менә шул. Туктале, Саҗида апа. Ичмасам төшендереп сөйләле. Нинди завод? Резидәнең нинди ялгыз башы турында сүз бара? Инде дә дәген әйтим алайса. Резидә институтка кирә алмаган бит. Институтка кирә алмагач, син монда кайтырга кушмагансың. Менә шуннан соң Казан урамнарында каңгырып, йөргән дә балакаем. Заводка авыр эшкә барып кергән. Менә Нинди гайбәт сүзләр бу, Саҗида апа? Нинди гайбәт сүзләр бу? Нишләп гайбәт булсын? Айтуганнарның кече киленнәре Казанга барган иде. Шул урамда Нәкия карчыкның сымбылын очраткан. Ул да заводта икән, бергә эшлибез дип әйтә ди. Карт кайтып сөйләгәч, нәрсә эшләргә белмәдем. Әле Зөфәребез белми. Ул белсә харап була инде, балакаем. Бигрәк нәрсә эзелеп ярата бит ул аны. Исемә төшкән сайын йөрәгем арастрания була, Аллам. Дөрес түгел бу, Саҗида апа. Мин бит Резидәдән хат алып торам. Бик яхшы укыйм. Мин акча җибәрмә. Стипендиям җитә дигән. Мәле менә шушы даруны эчеп җибәр әле, Саҗида апа, мәле. Даруны эчеп басыла торган йөрәк менә ул. Нишләп? Эш инде, мәле. Исәннәрмесез?
Ay Allah. Eyde Zübeyde. Bu türden nasıl kilelim? Ne halleriniz var güzel apa? İsenmi, isenmi. Sajid apa sen savuna yerisin mi? Eve vurup gittin mi Sajid apa? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Eyde otur güzel. Otur. Bir qarı özün ne hallersin? Zülfet kiyev ne halde? Eyvet. Turmuşunuz neşe kızım? Bik eybet turmuşumuz tügerek Zülfet kiyevde bik eybet rahatlanıp turabız ali. Mene. Zübeyde'nin en iyisi, hayır iyisi ahiret. Başta kızım okusun, ondan sonra kiyevge çıkar deyip durmadı. Şavlatıp toylarını da yasadı, şartlatıp şoför Zülfet'e bir de koydu. Rahmet kızım, maladiz kızım, mene şuna girek kızım. Toktali Sajid apa, tokta kızmalı. Eyde otur. Tokta, nerse buldusun? Nerse bulsun. Sen Rizi'de Nistut kaykıralmagan deyip, mene sımında kaydıra uçmagan. Mene şundan son Kozan uramlarında kangırıp yergen de balakayım. Zabutqa uğruşke barıp kılıyım balakayım. Ey Sajid apa. Kiyeli, yuqqan yirmilarımı biz mele. Ders haber töyül ol. Mele, mene şursa Valeriyan'la şebci verelim. Mele. Ne, güzel apa. Dürüst ol güzel apa. Nerse? Rezide mine xat yazgan. Xatında aytip yazgan. Min бүтән rayonga qaytып йөрмәм инде дигән. Зөфәр дә өйләнгәч, анда миңа ям булмас дигән. Ay Allah. Züfer ilenmiş. Kim ilendirgen Züfer'ine koyan çıktın haber bu? Bilmeyim indi Sajid apa, mine xatı. Züfer'ime kızını bilmesi için şurunday haberler yazıp yattın mı? Bulay bulgaç benim oğlum bir hatın alıp ayırgan tıl iri bulup kala tügülmesin indi. He? Toktali Sajid apa. Benim yüreğim bu haberini götür almaz. Götür almaz. Me. Valeriyan ulaş me. Bu ne haber? Şanırga mı şanmazqa mı? Şanırga mı şanmazqa mı kendini tekşirip turgan vakit tügül hazır eyde. Mene Züfer'nin ilengenle ilenmegen mi kendini tekşirmeye gerek me iş me. Ey Sajid apa, tekşirip nitip turası tügül bit indi. Mine bit indi. Xatında ayrım aşık yazılgan. Mine hazır okup ko'rsatam. Hayır. Mine. Быйыл безнең курс студентлары, безнең районга барганнар, шуларның берсе кайткач миңа сөйләде. Зөфәрнең өйләнгәнен белә торып, миңа әйтеп язмагансың. Бәлки әле Зөфәрдә күңелең булгандыр. Моннан соң мин синең белән дус түгел. Сәлам белән Резидә менә шул. Менә сиңа кирәк булса Худавәндә. Sajid apa. Bu işte benim bir gene de gayibim yok. Züfer ilendi deyip men Rezidəgə xat yazğanım yok. Kimdir mında aranı butay bulsa gerek. Nindi studentlarsın ol. Qoşan keldiler. Ey, kilebet indi jıl sayın Qozandan bir kütü student işleybiz degen bulup. Менә шулар bilir-bilmez сирен салганнарdır şunda. Oğlum. Ay Allah'ım. Ник yalğız jiberdim. Ник yalğız jiberdim inanı. Güzel apa. Sajid apa. Bilesizmi? Rezide Züferni bik yarataydı. Bik yarataydı şul. Şul hatlı yaratışalar idalar. Bilmezsin, Züfer üylengen degen haberini işitkeş, birer Qozan jigitine keyuga çıkıp kalığı da var bitaның. Allah'ım. Birer Valeriyan'ın birer of yüreğim. Hazır Sajid apa. Ay Allah'ım. Ay Xudayım. Keyuga çıksın deyip Qozanğa jiberdim men Eminanı. Zavod işçisi bulsun deyip östürdüm men Eminanı. Allah'ım. Ertəgök yolğa шығam. Baram. Tabam yol kızını. Zübeyde. Bir eli xat mende qalsın. To'xtag'zali, Güzel apa, oşıqmag'zali siz. Мәгіз. Güzel apa, oşıqmag'zali. Tezden bizning smotr konserti Qozonga barabit. Менә шунда biz аны ақырын гына bilishib, сұрашып, аңлашырбыз, ярыймы? Хәзергә берәүгә дә әйтмәгез. Бәлки әле дөрес хәбәр түгелдер. Ярый. Ярый. Мин үзем барам. Мин түзеп тора алмыйм бу хәлгә. Oğlum. Öyle kelgenim bitne halim bitti. Zübeyde kızım. İyi halde satıp koyalmazsın mı seni? Zaten Sajid apa, koyalım zaten. Para hele. Güzel. Ne şulcurçularga, biyuşilerge tağılıp varırız yeme. Beni de kaldırma güzel yeme. Ben de varım. Yarım. Sajid apa, oşıqmaydı. Kelgenim. Para hele güzel kızım. Beni uzatıp koyalım. Eyde koytamız Sajid apa. Uzatam hazır. Güzel apa, sağ bulup sıravuz yarayım Güzel apa. Boşulmağız. Xoşығız. Nişledin sen baba? Ne işin uqarga tiləmədin?
Ни өчен заводка эшкә барып кирдең? Кем кушты сиңа? Әнеңә рәхмәтем шушы булдымы? Миңа бер төрле, дусларыңа бер төрле хат язып ятасың. Ник алдыйлыйсың син мине? Нинди тавыш бу? Зөфәр? Габделхай, нәрсә булды? Нәрсә булсын? Колхозның кырда карасында калган машиналарын, там как сказать, прицепной тормозлар тагып ватып, гастилкалар и так далее, там подобный. Ой, Алла, исәнмесез. Үзәр файда утыртыган менә берәр җиргә авыр бит бу, кеше күтәреп торам малай. Туктале, нәрсә булды? Ипләп кенә сөйләгез әле, нәрсә булды? Запарился. Вот запар. Гүзәл апа, sizdə su barmы ул? Бар менә. Ой, прямо запарился. Нәрсә булды, Зөфәр? Нәрсә булсын, бер нәрсә дә булмады, Гүзәл апа. Нәрсә тыңлап торасыз аны? Зөфәр, тынычлан, утыр менә бирегә. Ә син, Габделхай, сөйлә, нәрсә булды? Шулай итеп безне зур прицепка шанага тиеп трактор белән тарттырып кайтып килә идек, әйеме? Нәрсәне тиеп? Соң колхозның кайбер машиналары кырда калган булган икән. Шул безнең. Тыйсыңмы син юкмы? Зөфәр дим, тынычлан. Менә шулай, значит. Значит белән не значит арасында буталып калган нәрсә. Кем буталган? Минме буталган? Син үзең буталган. Туктагыз әле, сез больницада. Аңлатып кына сөйләгез, нәрсә булды, Габделхай? Гүзәл апа, онсы бит әләнең бер хәл. Соң? Менә зур заводларда авыр йөкләрен тарттырыр өчен әйме? Корыш аркан эшләр. Аны менә бу эшләр. Габделхай, туктале, син аңлатып кына сөйләле. Сез колхозның кырда калган кайбер машиналарын тиеп, ремонтка илтмәкче булгансыз. Әйе, бардык, тиедек, ярдәмгә кеше дә бирмәделәр. Ә менә шулай да тиедек. Кемнәр белән? Соң Зөфәр абый да мин. Менә сез Гүзәл апа күп укыгансыз. Доктор, врач, ә менә инде техникада, әдәбиятта, сәнгатьтә, честный слово дип әйтәм. Гүзәл апа, тыңламагыз әле шушыны, зинһар өчен үтенәм. Туктагыз әле, тынычлык сорыйм. Сөйлә, Габделхай, сөйлә. Менә шул. Колхозның ватык машиналарын тиегән безнең прицепка шанасын трактор белән тарттырып, ташлык атан үрәтеп менеп бара идек. Бер заман тегендә безнең тракторның моторы аткасуга. Мин йөгереп төшеп тракторның рубашкасын ачып карасам, ике свечка бердән янган. Йөгер катарта, значит, Зөфәр абый әйтә: "Газ бирәм, кит анан!" ди. Ну кая инде ул газ бирә алсын? Свечка янган, контакт юк, подача горыш юк, искрасы юк, значит. Тыйсыңмы син юкмы? Туктагыз әле дим, карале. Шуннан, Габделхай, шуннан. Ну, Гүзәл апа, сез мине гафу итегез, әйеме? Минем бит әле бер яктан дәресем дә, экзаменнарым да бар. Соң клубта миңа йөкләнгән сәнгатьче дә бар. Пускай кемнәрдер мине малай шулай дип йөрсеннәр. Мин бит үз эшемне яратам. Беләбез, ансын беләбез. Әйдә, сөйлә. Гүзәл апа, менә шуннан шул булды. Прицепка шанага тракторны таккан корыш аркан бер заман эзлеп тә китте, әйеме? Ышы белән шуны шабыдан эләктереп алды. Сәлтәне батып бәрде. Сикереп торып карасам, безнең шана вожлап тала түбәнгә төшеп бара. Ә трактор янында чүмәкләп Зөфәр абый ята. Ни булды икән дип янына барсам, аягына баса алмый, үкрә. Менә бит. Зөфәр, шишен тизрәк, сал өстеңне. Бер нәрсә дә булмады, Гүзәл апа. Менә бу малай артыннан сикереп төшәм дип уңайсыз җыгылдым гына мин. Юк. Син нәрсә, Зөфәр? Карамыйча буламы ни? Баса алмагач, бәлки сынгандыр, шишен. Каймаккан гынадыр, Гүзәл апа. Бетәр әле. Ну сал инде, Зөфәр абый. Доктор бит Гүзәл апа. Кая? Аягыңны үзем салдырам. Кит әле. Менә, шулай ул. Кире ул, Гүзәл апа. Юл буенча әйме? Больницага илтмәмәйин дип әрәпләшеп килде. Әлдә ярый шатан калды. Югыйса монда алып килеп тә булмыйдыр. Давай, сал барыңны. Ашыкмагыз. Зөфәр, син акрын гына аякларыңны сал. Мин хәзер рентген кабинетін карыйтырам, ярыймы? Син, Габделхай, абыеңа булыш. Сүзеңдә нык тор. Мин хәзер керәм. Була ул. Нәрсә? Ну давай, сал барыңны салдырам. Әйттем мин сиңа тракторны гаражга таба бор дип. Ә бәлки сыңгандыр. Карасыннар. Саңган. Җитмәсә Гүзәл апа янда шалбарыңны сал дип торасың. Син дә миңа әйттәш. Ничегрәк авыртасың? Нәрсә ничегрәк? Ну аягың. Менә моннан. Каймыккан гынадыр. Зөфәр, беләм мин, менә монда ул, әйме? Ник кычкырасың? Тимәдем бит әле. Фи, синең белән. Зөфәр абый. Нәрсә? Резидә апаның хаты. Резидә хаты? Әйе. Кемгә язган? Зөбәйдә апага язган.
Әнишләп ул монда Гүзәл апа өстәлендә ята? Мен қоям білем, ята инде. Қарайлы, Ғабдылхай. Ашы бір генә җөмләсен булса да укып карала. Кит инде син нәрсә? Кеше хаты бит ярамый. Ғабдылхай. Укы диләр бит инде сиңа, ук инде. Ярар укыйм. Караны, синең эшеңне яме. Так. Әйе. Ахыргы битеңне укыйм. Менә монда. Менә монда. Так. Менә. Мин заводка эшкә урнаштым. Зөфәр дә өйләнгәч, анда миңа ям булмас. Мин инде районга кайтып йөрмәм. Нәрсә? Дигән. Кем өйләнгәч дигән? Зөфәр. Зөфәр дә өйләнгәч дигән. Менә бит, Зөфәр. Сиңа кирәк булса, ник? Мин өйләнгәнмени? Кит әле моннан, мин куям белим. Ял бир миңа. Кая? Кайтышка язган. Кая? Бар, Гүзәл апаны карап тор. Килеп кермәсен. Бар, кара. Кая? Кирип килә. Кире. Кая? Кара, киреме? Юк икән. Сестра Маруся. Давай тизген укыям, мин карап торам, яме. Кычкырып укыям. Мин заводка эшкә урнаштым. Зөфәр дә өйләнгәч, анда миңа ям булмас. Мин инде районга кайтып йөрмәм. Кирип килә. Зөфәр кирип килә. Дуңгыз карашы Фәрүз алып чыкты әле бу. Актан киенгән. Әйтәм, миңа хат язмай. Ғабдылхай. Кил әле утыр әле яныма. Нәрсә булды? Авыр булып китте бит әле миңа, Ғабдылхай. Аягың авыртамы? Юк, йөрәгем авырта. Кит әле моннан, нәрсә ахылдап утырасың? Монда бит әле сиңа түгел, миңа ахылдырга кирәк. Бүтән эш җимерелде. Нинди эш? Ничеген нинди эш? Казанга республика смотрына бару эше. Бер кыш узмады. Кайсы сукырга китә? Кайсы кияүгә чыга? Кайсысының аягы имгәнә? Ташлыйм мин бу хор коллектив белән җитәкчелек итү өчен. Юк, Ғабдылхай. Ташламайбыз, җырлыйбыз. Алай булгач, менә Гүзәл апа керсен дә, бер уңайдан күлмәкләрен дә салдырып, йөрәңне дә каратабыз да китәбез. Эй, Ғабдылхай. Докторлар гына төзәтә алырлык авыру түгел шул миндә хәзер. Нәрсә соң, Зөфәр абай? Нәрсәме? Зәңгәр күлмәгенә кайсы елгаларда чайкады. Оныттыңмы әлләй бәгърем минем, нигә килмисән Ризидәкәй бәгърем, ник дәшмисең, кайда синең зифа уйларың? Ризидәкәй бәгърем, дәшмисең, кайда синең зифа Зөфәр абай. Нәрсә? Киттек Казанга.
Рездапаны тауып, алып қайтабыз, ә? Нәрсе дейсің? Нәрсе дейм? Қазанға? Барабыз да, алып қайтабыз дейм. Рездапан, нешек ризамы? Бар, Ғабділхай. Заводи тракторына иді. Барабыз, завожу. Та-та-та-та-там-там, та-та-та-там-там, та-та-та-та-та-та-там. Эх! Хаба! Хап! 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 Хаба! Эх! Аса! Яба! Аса! Хаба! Gidemez. Hap! Ey, Hap! eyde. Hap! Haба! Hap! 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 Аса! Eyde Gabdülkay. Barabız, alып қайтамыз. Hayda. Hamız traktörde. Yok, haydamız. Gidemiz. Hazır. Kazanға Gabdülkay. Барабыз mı? Hayda. Барабыз mı? Кетеміз mi? Hayda, қазір кетеміз. Нәрсе болды? Барабай, анда бит не? Ешек бикле? Бикле? Әйе. Менә сиңа қазан. Қазан. Менә сиңа смотр. Смотр. Адрес. Тығып қойық әлі. Менә сиңа қазан. Қазан. Менә сиңа смотр. Смотр. Ай! Hoşuk bir! Әлбәттә ше. Үйлендірем мен сізді Барабай, қауыштырам, әйдәңіз қазанға. Aba canıyım. Sen gitmedin mi yani Rizide? İsen mi Halim apa? Rizide? Balakayın bir нәрсе bulmağandır bit күзләрің яшьләнгән. Şadlıktan ol Halim apa. Şadlıktan. Ey canıyım. Şadlıktan gına bula күрсен. Şadlıktan gına bula күрсен балакайым. Әле бая Сүмбел. Halim apa canıyım biz Загысқа язылышырга барабыз. Резиде экзаменнарын тапшырырга бара. Зинхар өчен biz Загыстан кайтканчы бүлмәләрне җыйштырып, табынны килеп куй дигәч кирүмиде. Син әле китмәгәнсең дә икән. Барам Halim apa, барам. Барырга кирәк җаныем, барырга кирәк. Барырга кирәк. Әле бая Сүмбелләрне Загыска затканда карап торам. О, кияү буласы кешене әйтәм. Бигрәк ипле егет күренә, рәхмәт җаугыры. Сүмбел белән парлашып, шул хәтле матур итеп чыгып киттеләр балакайларым. Бәхетләре генә була күрсен инде, әйеме? Шулай булсын инде, шулай булсын. Җаныем, Резида, Ходай Тәгалә үзеңә дә үзең шикелле тәүфиклы, михрибанлы егет насыйп итсен бәгыре. Эй Halim apa, рәхмәтләр яусын инде үзеңә. Ярар Halim apa, мин йөгердем яме. Син миңа теләп тор, мин бүген экзамен бирәм бит. Ярый җаныем. Син миңа теләп тор, мин саклыйм. Хәзер Телим җаныем, телим. Сезгә дә теләмәгән. Аллаға тапшырдык балам, Аллаға тапшырдык. Хәерле сәгатьләрдә генә була күрсен. Я Раббым, Ходаем,
Шушы балаларның йөргән юлларын уң кыл, класс эшләрен изге кыл, я Раббым, Ходаем, я Раббым. Эй, Аллам, җыштырырга кирәк дигән булдылар инде. Нәрсә җыштырасың инде буларда? Бүлмәләре ялт иткәндә гел титкән инде. Рәхмәт җалгырлары. Эй, әйбәттә михрбанлы да кызлар булдылар инде балакайларым. Юкса, аста ике кыз яши. Ни кыз түгел алар, ни җегет түгел алар, тәүбә әстәгъфирулла. Чәй эчкән чынаякларында жуып куя белмиләр инде, башкасын әйткәндә юк. Бу Резидә беләсем белне әйтәм. Бөтенләй башкалар, җаниларым. Менә бит. Яхшы кешенең йөзеннән нур бөркелә диләр. Карточкаларына хәтле матур бит бәгырьләремнең. Карточкаларына хәтле ягымлы бит. Эй, Аллам. Нәрсәсең әле? Ни? Син белне әйтәм. Балакаем, шул хәтле ипле егеткә чыкты җаныем. Бәхетләре генә була күрсен. Алла бирса, Сөмбелнең туенда теге үзләре иреткән мутный биюләрне биеп тукмак булам әле, туйда бии тукмакта дигәндәй. Ай, кояш йөзләре, кояшлыдыр күзләре. Ай, кояш йөзләре, кояшлыдыр күзләре. Кавышкан, табышкан, пар былбыл күзләре. Кавышкан, табышкан, пар былбыл күзләре. Сән дугаш кайымла, карлыгаш кайымла. Сән дугаш кайымла, карлыгаш кайымла. Сайратыр айматыр яр булгач янында. Сайратыр айматыр яр булгач янында. Туйда бейсілер бар екен әлі, тұқпақ бұласларым бар екен әлі. Туйда бей тұқпақта дегендей дейім әлі Алла берса. Ай Алла, тәубә әстәгъфирулла. Қарайын десем міне. Аллам, әлі қайтып та жеттілер енді. Қазір балалар, қазір туқтағыз, қазір. Бір генә ішімде қаралмаған бит, қарайын дәй, шул хатты бейімді кеште тәубә әстәгъфирулла. Қазір, аяқ астығызға мендер генә бұса да салайым енді, туқтағыз, қазір. Әйдәгіз, әғузы биллахи мина шайтан. Апа, кірге ярайыммы? Әніккейлерім, балалар, сіз кімнер? Исәнмісіз, апа? Исәнмісіз? Аллаға шүкір жаныйларым, Аллаға шүкір, әйдәгіз, ұзы-қыз әйді. Апа, сіз мұндағымы? Мұндағымы deyip, әтте жағынан мен жаныйларым. Түйшілеп. Біз, апа, бір қызды ізләп йөрейдік, еме? Әйе. Бізге аны менә шушында тұра деп әйткәннәр едер. Шулай Менә бу малайның бір туған апасы. Әйе, минем апайым, апа. Шулай ма жаныйым? Қайсы ауылны қызыңсыз жаныйлар? Қайсы ауылдан, атағыз, онағыз кір жаныйлар? Зөфәр абай, ялғыш кірдік демейттім бе несеға? Апа, сіз бізді ғафу етіңіз, ейім? Біз не? Біз ялғыш кіргенбіз, біз бір шауғаттан кіріміз, еме? Апа, сіз ғафу етіңіз бізді? Жоқ, жаныйым, әлі мұнда ғафу өтінерлік бір әйбірде болмады. Апа, болды. Нәрсе болды? Нәрсе болсын, әйттік бейтінде, бізге менім апай керек. Соң? Менім апай. Әміне болсын менім. Жизнь не бола. Шулай ма? Жоқ екен, жизнь түгел екен, абай екен. Әйе, абай болып шықтадым менім. Абай. Әйе, шындай абай бар менім. Әйе. Ай, бәғірлерім. Апағыз не айтем? Шушы общежитиеда яшеймін ей. Соң сіз бит мұндағы болмағаш білмейсіз енді аны, бары бір апа. Ой Алла, мұндағы болмағаш деп. Тұруым шушында бит енді менім. Шушы общежитиеда яшейм бит мен. Әйе. Хитрыйлар. Ай, хитрыйлар, Білдім бит мен сізні. Милицияден бит сіз. Милицияден сіз, әйе. Юқ апа, біз апа районнан біз. Районнан. Біздің әтне жағынан түгілдір бит жаныйым. Соң апа, жиын ақыллы кіші әтне яғындағына тумағандыр бит ол. Өзім шул хәтлі тупас, бірді келішмейінде жаныйым. Ол апағызын әйтем. Шушы, біз ішлеген зауытта ішлеймін соң. Жоқ апа, ол институтта оқи, студент. Студент ол апа, студент. Балалар, сіз алайсам дұрыс келмегенсіз бит мұнда. Студенттар яшәмей бит биреде. Биреде менә минем шикелле завод эшчеләре яшәй. Әйе. Ну,
Безнең яшьләр ансы укыйлар. Ну, студент булып укымыйлар алар. Менә балалар шушы заводта 25 ел эшләдем. Шушы заводтан пенсиягә киттем балалар. Фатир бирмәделәр миңа, рәхмәт жаугыры. Директор чакыртып алды да бүлмәсенә. Хәлимә апа, үзеңә генә айрым фатирларда яшәүләре бик читен булыр. Әнә яша шул общежитиедә яшьләр белән рәхәтләнеп ди. Апа, кияүгә дә чыкмадыгыз менә. Алмадылар җаныем, алмадылар. Бердә укыммыйм җаныем. Апа, безгә бит ул кызны менә шушы йортта тора дип әйткәннәр иде. Әйе, апа. Ай Алла, әйтүен әйткәннәрдер дә балалар. Белмим шул, ул апагызны әйтәм. Ниндирәк төстә иде соң ул апагыз? Төсе бите кыяфәте дигәндәй. Апа, төсе бите дигәндәй. Апа, ул менә җырларга ярата. Әйе, менә җырлый ул, матур итеп җырлый, менә җырларга ярата. Әйтте сүз, җырларга ярата. Кит моннан. Монда бөтен общежитие җырлай. Аларга кушылып мин дә җырлыйм. Апа, ул кыз. Зөфәр абый, нинди төстә ул? Беләсезме, ул кыз, апа? Әйе. Менә ул кыз. Әйе. Ул кыз менә. Апа, борчаклы күлмәк киеп йөргә ярата. Әйе, апа, кия. Обау, җаныем. Теге акка кара бөрчекләр төшкән түгелдер бит. Апа, төшкән, апа. Соң бәгырләрем, кергәч тә шулай дип әйтсәгез булмыймы? Шушында яши бит апагыз. Шушында яши. Әйтсәгез әле үзегез әле. Үзегез нишә монда торасыз? Бик вакытлы килгәнсез бит бәгырләрем. Утырыгыз, утыр. Менә караваты, әнә карточкасы. Карагыз, карайда утырыгыз, утыр. Менә бит, Зөфәр абый, әйттем бит мин сиңа, монда булырга тиешти. Менә. Менә карточкасы, менә бит үзе. Карточкасы. Әйттем бит. Җаниларым, бигрәк вакытлы килгәнсез бит. Апагыз, шул борчаклы күлмәген киеп, загыска язылышырга киттеләр бит, җаниларым. Загыска? Әйе. Кияүгә чыкты бит апагыз бәгырләрем. Яшь кенә, матур гына бер инженерга кияүгә чыкты апагыз. Ул җегет тә шушы йортта тора менә, апа? Юк, җаныем, юк. Егет үзенең йорты белән Нижникамскида торалар. Апагызны туйдан соң шунда алып китәм дип әйтәде. Әйе. Апа, монда килеп-китеп йөрде инде алайса, әйеме? Әйе, җаныем, килеп-китеп йөрде. Әнә ул ишек төбендә сөйләшеп торганнарын 50нче тапкыр күргәнем булды бәгырләремнең. Җан кисәкләрем. Уңдыгыз җизнәгездән. Менә уңдык. Әйе. Апагызга карап, май кояшы кебек балкый инде бәгырем. Кыздана карап җылмаям, апа. Нигә елмаймасын? Җылмая. Менә пар күгәрченнәр кебек гыр. Җит, апа. Тәүбә әстәгъфирулла. Әйдә, Габделхай. Киттек. Әйдә. Сездә инде. Апа! Апа, туктагыз, апа. Без хәзер ни? Без хәзер радиога барабыз. Анда безне язарга чакырдылар. Без җырлыйбыз, әйеме? Сезме? Әйе, алар безне язалар. Әйеме, апа? Әйе. Кич белән Химиклар культура сараенда концерт куябыз. Шулаймы? Әйе, кич белән сәгать 7-дә. Апа, менә сезгә билетлар китергән идем, әйеме? Менә икән алар, менә. Менә бусы сезгә, әйеме, апа? Менә бусы апага, әйеме? Менә бусы ни инде теге? Монса җизнәңгә инде җаныем, җизнәңгә. Җизнигә? Әйе. Апа, апаем кайткач әйтерсез, яме? Нәрсә дип? Районнан хор коллективы килгән диярсез. Районнан. Габделхай энең белән Зөфәр абыең килеп китте дип әйтерсең, яме? Аңладыгызмы? Ярар җаным. Габделхай энең белән Зөфәр абыең килеп китте дип әйтерсез, яме, апа? Ярар җаным. Апа, мин әйме, бәләкәй Габделхай. Узыны теге узыны Зөфәр. Зөфәр! Әстәгъфирулла. Нигә шул хатны кычкыра икән бу? Исемнәрегезне оныттым бит инде менә хәзер. Уф, Аллам. Карале син болар нәди юпәриләре шикелле дулдашып чыгып киттеләр. Апаларының кияүгә чыкканына ачулары килде ахырысы. Шулай ул җаниларым. Биругарис! Ай, Аллам! Бәлеш куйган идем, сүндер газны! Сүндер! Резидә, кайтып җитмәгән ахырсы. Кайтмаган шул. Симбел. Каралы. Монда ике пишә цыкканнармы, әллә берәү генәме? Кая? Менә монда. Берәү генә иш. Нигә? Берәү генә. Икенчесен үзебезгә калдырганнар микән?
Sümbülüm minем. Балар тойны башлаганнар. Резидә кайтты. Котлыйм сине, дустым. Рәхмәт. Рәхмәт, Резидә. Сине дә галим котлыйм. Рәхмәт, Резидә, рәхмәт. Рәхмәт. Я Резидә, җиңүме? Җиңү дусларым нишлегә бирдең? Бишлегә, молодец, Резидә. Кызлар карагыз әле Хәлимә апа да керә. Кайттыгызмы, балакайларым? Кайтты Хәлимә апа. Кайтты. Язылыштык. Әйе. Бер-берегезгә бал булып, бер-берегезгә май булып, тигез мәхәббәт белән, тигез гомер белән яшәргә насыйп булсын, балакайларым. Рәхмәт Рәхмәт, Хәлимә Хәлимә апа. апа. Рәхмәт. Җаным, Резидә. Карале, Сөмбел. Ям өстенә ям, нур өстенә нур дигәндәй, авылдан абыең белән энең килеп төштеләр бит, кызым. Туктале Хәлимә апа, нинди абыйлар ул? Ой Алла, үз туганнарыңны үзең белмәскә син бигрәк тагы. Тукта. Нигә собрап көттермәде Хәлимә апа? Балакаем көттерергә бик ашыгалар ие. Хур коллективы белән килдек диделәр, язылырга барабыз диделәр әйеме. Аннан соң язылып кайткач киләбез диделәр. Исемнәрен дә әйткәннәр иде җаныем, уныттым исемнәрен. Ярар Хәлимә апа, исеңә төшәр әле. Ярар. Аптырама Хәлимә апа, исеңә төшәр. Сөмбел җаныем. Габделхай энең белән Зөфәр абыең килделәр. Зөфәр абыең. Әйе, Зөфәр. Сөмбел, мин Зөфәр белән очрашмас идем. Юкны сөйләмә. Өйләнгән булса, ут ядырып куабыз да чыгарабыз. Я нигә кирәк инде? Зөфәрне мин үзем ташлап киттем. Үзем уйлыйм иртә кичләрен, үзем сөйдем, үзем качтым. Нишләдем мин, дустым, нишләдем? Тирән сагынуымны баса алмаган, йокламаган төннәр күп була. Айлы төндә гармон уйный, Зөфәр җырлап килгән күк була. Сөйгәнеңне бик нык сагынганда, нигә моңсу була икән таң ату? Әйтче, Сөмбел, нигә шул кадәрле көчле була икән ярату? Беләсең дә, кемгә әйләнде икән? Юк, Сөмбел, беләсем дә килми, күрәсем дә килми. Тукта, син кая, Резидә? Очрашалмыйм мин аның белән. Зәңгәр күлмәгенә кайсы елгаларда чайкадың. Оныттыңмы әллә бәгърем минем нигә килмисәм хатларым. Оныттыңмы әллә бәгърем минем нигә килмисәм хатларым. Рәсең белән хатларыңда китапларым арасында язмасын. Белсәйдәң шуны син дәгелә минем уярым. Шыгала тизрәк. Синең кисемәгә башлап радиодан җыр җырлыйлар. Ишти каласың димче. Шуга җавап җырлый чыкты. Нигә дәшмисәң кайда синең зифа буйларың. Резидәгәй бәгърем нигә дәшмисәң кайда синең зифа буйларың. Резидәгәй бәгърем нигә дәшмисәң. Ул өйдәмени? Кем? Резидә? Өйдә. Сез кем буласыз? Исәнмесез? Исәнмесез? Мен Резидәнең авылдашы булам.
Аңа тапшырасы бір аманатым бар иде. Шулаймыни? Жарыгыз, менем дә утырып торыгыз. Хәзер мен аны чакырам, хәзер. Ниндидер бір зур мәҗлескәме, туйга әзерләнәсезме дисәм? Туйга. Туй иртәгә, Аллаһка бирсә иртәгә. Туй дигәннән, әле бит мин сезнең авылыгызда булып кайттым. Менә авылыгызның алдынгы трактористмы, шофёрмы бер егет өйләнгән иде. Менә шуны кайткач кызларга сөйләгән идем, кызлар бик кызыксындылар, аптырадым. Шофёр ул, Зөлфәт. Мин. Шулаймы, жарар. Сез менә монда утырып торыгыз, мин хатынны чакырыйм инде, яме. Хатын! Кунак килде. Истәреңә әзерлә, хатын. Зөфәр? Нигә килдең? Туйгызга өлгерәм дидем. Син бит безне туеңа чакырмадың. Мин менә чакырмасагыз да килдем. Безнең туйга хатынлы кешеләр генә чакырылган. Ялгыз йөрү сезгә килешми, Зөфәр иптәш. Өйдә утыртып калдырырлык хатыным юк минем. Кая? Булачак хатыным мине ташлап кияүгә чыккан. Кемгә? Күзлекле фән эшлеклесенә. Кемгә? Әнә, теге солистка. Котлыйм сезне, иптәш. Рәхмәт сезгә. Килде моннан. Сөнбек елымда. Нәрсә? Менә кызлар, шушы инде сезнең авылдашыгыз. Зөлфәт. Зөлфәт? Тукта, нинди Зөлфәт? Зөфәр ишму. Зөфәр, безнең авылның Зөфәре. Зөфәр, нихәл? Менә Зөфәр. Тормышка чыктым. Тормыш иптәшем Галим Сабитов. Тормыш иптәшем Галим Сабитов котлыйм сезгә. Рәхмәт, бик шатмын, рәхмәт. Син иләнмәдеңме? Минме? Yumuşak jiller bulup isarmende terazanına kilip bağarma mine bağarman sine kaşarsın yüreğime utlar yağarsın mine bağarman sine kaşarsın yüreğime utlar yağarsın. Hörmətli radio dinləyicilər, siz Kərim Tinçurn ismindəki Tatar Dövlət Drama һәм Komediya Teatrının Eldar Yüzeyev poemasına negizlənib yazılğan Rezidəka isimli muzikal komediyasını dinlədiniz. Renat Bekbulatov muzikası. Əsərini səhnəgə qoyucu rejissor İslamiya Mahmudova. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.